Акыл белән. Эх, кыздыра, ә! Шунда бер яңгыр явып китсә. Сабирҗан! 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 Тукта! Бора! Күрсәт! Бора! Игеннәргә ни булыр? Шылтым булыр дисеңмени шул игеннәреңә? Бөтен коллектив белән килдек. Артистларга бик зур рәхмәт, безгә бик нык ошады. Бигрәк тә актуаль тема бүгенге көндә, Бөек Җиңүнең 80 еллыгы якынлашу, илләрнең тыныч булмавы, әти-әниләр балаларын көтәләр зарыгып, хатын-кызлар ирләрен көтәләр, балалар әтиләрен көтәләр. Бик актуаль тема, бик зур рәхмәт артистларга. Алдагы иҗатларында уңышлар телибез. Без бүген бу театрга Кадрәк авылыннан бергә җыелып килдек. Бүгенге көндә без беләбез инде, интернет заманы, телевизорны ачсаң, әллә никадәр каналлар карарга була. Ләкин шулай булса да, безнең театрның дәрәҗәсе беркайчан да төшми. Менә мин үзем татар теле һәм әдәбият укытучысы буларак, бик күп спектакльләрдә булдым, бик күп театрлар карадым. Ләкин кайда гына барсам да, мин аларны Минзәлә театры белән чагыштырам. Күп еллар үтсә дә, менә кайчан безнең Минзәлә театрының дәрәҗәсе беркайчан да төшмәде. Төшмәс тә дип мин ышандырып әйтә алам. Бөек Җиңүнең 80 еллыгын каршылаган көннәрдә менә бу спектакль тамашачыга шулкадәр ошагандыр дип уйлыйм. Спектакльнең куелышы, актерларыбызның, артистларыбызның рольләрне башкаруы һәрбер кешенең күңелләрен айкады. Ничек дисә инде, көлеп тә карадык, күзләребез дә яшьләнде. Бөтенесе өчен дә артистларыбызга бик зур рәхмәт. Минзәлә театрының даны еракларга таралсын. Тамашачылар күп булсын һәм инде артистларыбыз безне матур-матур әсәрләре белән сөендереп торсыннар. Рәхмәт сезгә! Кара, нишләп, нишләп акыл өйрәтә башладым соң әле мин, ә? Ә, минем бит хатын акыллы, шуннан йога торгандыр. Хәсрәт.